Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире передача «Фабрика подарков» и я ее ведущая Рашида Буранбаева. Хаумагы хөрмәтле тамашачылар, эфирдә бүләктәр фабрика тапшыруы, студияла Рашида Буранбаева. Кадерле достар, безнең тапшыру башкорт, татар һәм урыс телләрендә котлаудар кабул итә. Шулай ук һез безнең студияга килеп, якын кешеләрегезгә зәңгәр экран аша котлау һүзләре менән мөрәҗәгать итә аласыз. Безнең адресыбыз Кара диңгез урамы 10 ханлы йорт, телефоныбыз 22 58 67. Гафури районы Имәнлек авылында туып үсеп, хәзерге көндә Стартама калаһында яшәүче кадерле агайыбыз Рәис Рәшит улы Заһидуллин ошо көндәрдә 65 яшьлек олпат юбилей билдәләй, дип башланып китә беренче хат юллары. Ул 1951 елның 2 сентябрендә Рәшит Фәйзулла улы һәм Гөлсирә Нугман кызы Атаңгыловтарның гаиләһендә беренче бала булып дөньяга килә. Юдимән авылы мәктәбендә 8-нче, Сәйетбай мәктәбендә 10 класс тәмамлагандан һуң 1969 елда Усман авылында укыта башлай. 2 елдан һуң армия сафтарына алына. Хезмәт итеп кайткач Стартама калаһына килеп, химия заводына эшкә урнаша, гаилә кора. Ситтән торып Өфе дәүләт нефть-техник университетын тәмамлай. Заводта эшләү сырында ябай эшеннән цех начальнигы вазифасына тиклем күтәрелә. 2002 елдан алып, хәзерге көнгә тиклем Авангард заводында цех начальнигы булып эшләп йөри. Без 6 һеңлеһе кадерле агайыбызны Рәис Рәшит улы Заһидуллинды матур юбилее туган көне менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Озын гомер, бәхетле картлык, күңел тынычлыгы, бар теләгән теләкләренең тормышка ашуын, кадер-хөрмәткә төренеп, тугандарының якынлыгын тоеп, шатлык-куанчларга төренеп кенә яшәвен теләйбез. Бәхетлектә, муллыкта, байлыкта бергәләшеп яшәргә насип итһен безгә. Туган көнең менән котлайбыз, шатлык менән, озын гомер менән яшәүеңне генә теләйбез. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш сыккан һиңә мул гына. Без теләйбез һиңә ак бәхеттәр, шатлыктарга илткән юл гына. Байрамыңның матур хатирәһе күңелеңдә калһын уелып. Тәбрикләйбез һине сын күңелдән, барыбыз да йыелып. Иң изге теләктәр менән һеңлеләрең Ләлә, Флүзә, Дилара, Рәсимә, Гөлфия һәм Миләүшә. Bir qarında yatıb, suluş alıb, bu dünyaga avaz bergen biz. Bolacaqdan birgə kilgen bizdə, qaygı şadlıqlarını bölgen biz. Bolacaqdan birgə kilgen bizdə, qaygı şadlıqlarını bölgen biz. Yıllar barası, kul başına kullar salasıla, tuğanlarının bulmay yol yanası, bizge menge berge palası. Tuğanlarının bulmay yol yanası, bizge menge berge palası. Ömür uza deyip, biz birgə bit şunsa mühimdir. Tuğan canlı bulmağanlar gına, tuğan qadirlərim bilmidir. Tuğan canlı bulmağanlar gına, tuğan qadirlərim bilmidir. Yıllar barası, kul başına pullar salasıla, tuğanlarının bulmay yol yanası, bizge mengi berge palası. Tuğanlarının bulmay yol yanası, bizge mengi berge palası. Şuşu gündə sinin tuğan gündə yurtımızga şatlık kirgendir. Balam tuğdu deyip etkey ulkün atlap tügül yegirip yergendir. Balam tuğdu deyip etkey ulkün atlap tügül yegirip yergendir.
kullar sallasılla tuğanlarının bulmuy ul yaması bizge mengi birge qalası tuğanlarının bulmuy ul yaması bizge mengi birge qalası tuğanlarının bulmuy ul yaması bizge mengi birge qalası. Hürmetli Стартамак телевидение хезмәткәрләре, тип башланып китә хат юллары. Ишембай районы Саран авылында туып үсеп, хәзерге көндә Ишембай калаһында яшәүче кадерле газиз кешебез, тормыш иптәшем, атайыбыз, олатайыбыз, туганыбыз Хайдар Фәрит улы Казакуловты 55 яшьлек күркәм юбилее менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Ул көз айының матур бер көнендә 1961 елның 7 сентябрендә Фәрит һәм Мининур Казакуловтарның матур тату гаиләһендә дөньяга килә. Кескенән үк акыллы, зирәк, откыр, эшсән малай булып буй итә. Атаһының беренче ярдәмчесе ла ул була. Мәктәптә уңышлы тәмамлап, Салават калаһындагы һөнәрчелек училищеһына укып һөнәр ала. 1979-1981 елларда армия сафтарында Байконурда ил алдындагы бурысын үтәп кайткас, яшь егет үз теләге менән хәвеф-хәтәрһезлек бүлегенә эшкә урнаша һәм 2007 елга тиклем бер генә урында эшләп, олы ихтирам казанып, хаклы ялга сыга. Елдар дәвамындагы тырыш хезмәтнең нәтиҗәһен уның медальләренә һәм почет грамоталарына гына карап та белергә була. Хайдар Фәрит улы Казакулов балалары, яндәре өчен яраткан атай һәм карт атай, тормыш иптәше Рамиләгә зур таяныс. Улы Илфир һәм кызы Дилара үз аллы дөнья көтәләр, балалар үстерәләр, зур уку йортларын бетереп, яраткан эшләрендә эшләп йөриләр. Кадерле газиз кешебез Хайдар Фәрит улы, матур юбилеең белән котлап, иң изге теләкләребезне һиңә юллайбыз. Гомердең озынын, сәламәтлектең корыстай ныклыһын теләйбез. Алдагы көндәрдә лә балаларыңдың, яндәреңдең куаныш-шатлыктарын, изгелекләрен күреп, Рамилә апа менән бәхетле дөнья көтәргә, тормыш укмактарынан озын-узак парлап атларга насип итегезгә. Озын гомер бирһен һиңә Ходай, безнең өчен улы терәк һин, бездән һиңә мең рәхмәт, безнең өчен мәңге кәрәк һин. Ак бәхеттәр юлдаш булган һиңә, көндәреңдә бәхет бидәһен, сәламәтлек үзе улы бәхет, Ходай шуннан мәхрүм итмәһен. Кадерле яраткан атайыбыз, эшеңдә һәм тормышыңда тик уңышлар гына юлдаш булһын. Һәр вакыт шундай көчле рухлы һәм ихлас булып кал. Атайыбыз безнең кадерлебез, без бәхетле ердә, һин барда, фәрештәләр кунын иңдәреңә, юбилеең менән котларга. Төрле сакта күргәнһеңдер атай, йөрәгеңдә күптер ярала, киңәшсебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арала. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең, балаларың, яндәрең һәм барлык тугандарың. Һәр кемдең дә газиз балаһы бар, Allah'ı var, onun kızı. Her kendinden gaziz eseri var, atağı var, dayanır kişi. Killer yazlar, yettir yemliye gider. Kışlarda bit tugel mengigen. Balalarım menen birge yaşap, ayrılmak ini mengigen. Bu dünyalar birge yaşav bulak, Bezdim kadrin beleyim, ağırsak da yardan düşeyik, şadlık tardı birge bulayım.
Күңелдә нур, йөрәктәрдә сафлык. Хистәр ашкына әллә кайдарган. Бәхет ташып, яшьлек булып балкып. Яшәексен гомер гомергә. Бұл дөньялар бергә яшәү бүләк. Бер-беребезнең кадерен беләйек. Авыр сакта ярдәм итешәйек. Шатлыктарда бергә бүләйек. Бұл дөньялар бергә яшәү бүләк. Бер-беребезнең кадерен беләйек. Авыр сакта ярдәм итешәйек. Шатлыктарда бергә бүләйек. Авыр сакта ярдәм итешәйек. Шатлыктарда бергә бүләйек. Әсәйдәрдең гомерен теләйек. Атайдардың кадерен беләйек. Дорогие телезрители, на этом наша передача подошла к концу. Хөрмәтле тамашачылар, ошоның менән тапшырыбызны йомгакларга вакыт та йетте. Котлаулар буенча сорауларыгыз булһа, безнең редакциягә 22 58 67 телефоны буенча шалтыратыгыз. Һезнең менән Рәшидә Буранбаева булды. Сорашканга тиклем. Стильные люди выбирают магазин InCity. Яркие модели для праздника и на каждый день. Стерлитамак, ТРЦ Арбат, 2-й этаж. Обворожительный, роскошный, неповторимый. Макияж от Снежанны Казаковой. Твой образ, твоя тайна.